Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Ял көннәре йолдызлы спортчылар һәм чын баскетбол легендасы янәшәсендә Әлмәттә баскетбол лигасы ачылды. Кышкы суыкларда йорт-җирсез калдылар. Гафиятовлар гаиләсенә зур кайгы килә. Йортлары янып бетә. Аннан да олырак хәсрәт янгында улы уллары һәлак була. Янгыннан зыян күргән гаилә ярдәмгә мохтаҗ. Алар тормышларын яңа биттән башларга мәҗбүр. Дәүләт ярдәм кулы суза, хуҗалыклар файдалана. Баулыда яшәүче хатын-кыз шәхси ярдәмче хуҗалыкны үстерә. Бу эштә аңа нәрсә ярдәм итә? Авыл җирендә яшәүнең күп өстенлекләре бар дип саный Покровский Урустамак авылында яшәүче Марина Евсеева. Берничә ел элек ул шәһәрдән бирегә күченә һәм терлек кушкырт үрчетә башлый. Хатын-кыз шәхси хуҗалыгыннан ничек керем ала һәм дәүләттән аңа нинди ярдәм күрсәтелә алдагы сюжетта. Марина җирле крестьян фермер хуҗалыгында хисапчы булып эшли. Төшке ашка кайткач, ул сыерлар янына ашыга. Чөнки аларга бу вакытта су эчертү мөһим. В тепле вы надо содержать, кормить хорошо. Я вот выращиваю тыкву, свеклу, все свое. Вот всю зиму кормлю. Своя свежая подкормка получается. Хатын-кыз сүзләренчә, аның эш көне иртә башлана. Терлекләрне ашатырга гына түгел, сөтләрен дә эшкәртергә кирәк. Дәүләт ярдәме белән Марина йорт төзеп чыга. Шулай ук Баулы районының шәхси ярдәмче хуҗалыкларын тотрыклы үстерү программасы буенча аңа яңа ел алдыннан саву аппараты алуга сертификат тапшырдылар. Хуҗалыктагы күп санлы мәшәкатьләр Маринаны куркытмый, хатын-кыз киләчәккә зур планнар корып яши һәм башкаларга да авыл тормышы күпкә яхшырак икәнен исбатлый. Зәй прокуратурасы кешеләр бузлавыклы юлларда тайып егылып зыян күргән өчен коммуналь хезмәтләрне җәзага тартуны таләп итә. 9 кеше буздан чистартылмаган йорт яны территориясендә имгәнгән. Прокуратура әлеге территория өчен җаваплы идарәче компанияда тикшерү үткәрде. Нәтиҗәдә идарәче компанияның йорт яны территориясын һәм тротуарларны буздан чистарту буенча үз бурычларын үтәмәге ачыкланган. Зыян күрүчеләрнең барысы да Зәй үзәк район хастаханәсенә медицина ярдәме сорап мөрәҗәгать иткән. Идарәче компания җитәкчесенә ачыкланган хокук бузуларны бетерүне һәм гаепле хезмәткәрләрне дисциплинар җаваплылыкка тартуны таләп итеп тәкъдим җибәрелгән. Баулы районы башлыгы Ильяс Гүзәеров махсус хәрби операция зонасыннан ялга кайткан хәрби белән очрашты. Чарада шулай ук Баулы шәһәре, Баулы һәм Ютазы районнары хәрби комиссары Ильшат Халитов һәм генерал-майор Фраис Салыев катнашты. Встретили горячо, отлично, радостно. Конечно, все ждут, переживают. Очрашу барышында хәрби хезмәте турында сөйләде. Ул район җитәкчелегенә һәм баулыларга гуманитар ярдәмнәре өчен рәхмәт белдерде. Аеруча буаларның хатларын билгеләп үтте. Аларда туган йортның җылысы бар. Ял вакытында ир-ат туганнары белән аралаша, гаиләсенә ярдәм итә. Тиздән ул махсус операция зонасына кире китәчәк. Ильяс Гүзәеров аңа исән-имин өенә әйләнеп кайтырга теләде. Узган тапшыруда без Тайсуган авылындагы йортларның берсендә янгын чыгуы турында сөйләгән идек. Гафиятовлар гаиләсе йорт-җирсез калдылар. Иң куркынычы уллары һәлак булды. Барлык битараф булмаган кешеләр фаҗигада зыян күрүчеләргә ярдәм күрсәтә. Безнең иҗат төркеме дә әлеге гаилә янына барып кайтты. Бу көл өемендә инде берәр нәрсә табуы авыр, әмма йорт хуҗабикәсе Анна Гафиятова кайда нәрсә урнашканын бик яхшы хәтерли. Кухня менә монда перестройка. Без аны не могли строить әле до конца. Идеяны бар, патологы бар. Кызларымның бүлмәсе, монда улымның бүлмәсе. Монда нинди генә игралар, бөтен нәрсә кәй бар. Гаилә берничә сәгать эчендә милексез, кием салымсыз һәм документларсыз кала. Аннан да олырак хәсрәт янгында уллары Рөстәм һәлак була. Руслан улы да әздән генә үлми калган, аны пешүләр белән хастаханәгә алып китәләр. Абыйсының үлгәнен ул әле белми. Балалар турында сөйләгәндә Анна ханым күз яшьләрен тыя алмый. Балаларыгызны саклагыз, үзләрен калдырмагыз. Балакайымны мине, әбҗимушагы. Художник кебек төшерәдер рәсемнәрне. Озакы көнем мама
Мама, жоқтырма, қой тезірек дейді. Мектеп жарақылым, ұлым курткаға барымды. Фажиға 10 гыйнвар иртәсендә була. Янгын сүндерүчеләр килгәнче, күршеләр һәм авыл башлыгы янгынны үз көчләре белән сүндерергә тырышканнар, ләкин йорт тулысынча янып бетә. Авыл җирлеге Гафиятовларны вакытлыча Зәй урамындагы бер йортка урнаштыру хәстәрен күргән. В настоящее время из резервного фонда сельского поселения у нас была резервная квартира, двухкомнатная квартира в многоквартирном доме по улице Салахутдинова, 31. В настоящее время руководство ЖКХ и руководство исполкома совместно решили отремонтировать существующую вот эту квартиру. Там нужно поменять отопление и частично воду, канализацию восстановить. И где-то в течение месяца-полтора мы заселим их уже в эту двухкомнатную квартиру. Барлык битараф булмаган кешеләр фаҗигада зыян күрүчеләргә ярдәм күрсәтә. Хәзер Гафиятовлар гаиләсе бик авыр вакыт кичерә. Янгыннан соң тормышларын чиста биттән башларга туры килә. Ярдәм итәргә теләүчеләр гаилә башлыгы Өлфәт Гафиятовның 8-939 343 91 77 номерына беркетелгән зенит картасына акча күчерә алалар. Рәхмәт, авыл башлыгына. Председательге бик зур рәхмәт балакайыма, бик зур рәхмәт булышты, өйле калдырды. Продукты бөтенләй берне булышты. Рәхмәт барысына команда булышты. Алла ярдәм бирсен сиңа балакай. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт сезгә балакайларым. И авыл халкына рәхмәт барыгызга да. Бүтән әйберне, бүтән киемнәр, салымнар, табак-савытлар бәйгегә хәтле алып килдегез. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Узган шимбә көнне Әлмәт иҗтимагый мәдәни үзәгендә «Движение вверх» фильмын күрсәтү оештырылды. Ә соңнан тамашачылар белән фильмдагы вакыйгаларның герое, баскетбол буенча Олимпия чемпионы, алтын пас авторы Иван Едешко аралашты. Иван Едешко совет баскетболчысы, нәкъ менә аның алтын пасы ярдәмендә 1972 елда Мюнхенда Олимпия уеннарында көндәш корзиненә хәл иткеч туп кертелә. Шуннан соң Союз җыелма командасы беренче тапкыр Америка Кушма Штатлары командасын җиңеп, алтын медаль ала. Нәфис фильм шул уен турында сөйли. Тупны корзингә кертү, танылган баскетболчылар белән шөгыльләнү, Олимпия уеннары чемпионын күрү һәм башкалар. Әлмәттә баскетбол турында фильмны карау баскетбол лигасы ачылуы белән дәвам итте. Playmakers коллективы баскетбол фристайлы буенча мастер-класс үткәрде. Коллектив 8 ел элек Пермь шәһәрендә барлыкка килә. Баскетбол фристайлыннан башлыйлар. Бу вакыт эчендә алар үз программаларына паркур һәм акробатика элементларын кертәләр. Шулай итеп, бөтен ил буйлап гастрольләрдә йөриләр. Мастер-класстан соң спорт бәйрәменә Уникс уенчылары Владислав Одиноков һәм Исмаил Бако килде. Алар спортчыларга тренировкаларының ничек үтүен күрсәттеләр. Аннары командаларга бүлешеп уйнап алдылар. Хороший финт на показ, на бросок, финт глазами, финт плечом и атакуете одной рукой. Әлеге чаралар Татнефть Хайрия фонды ярдәме белән узды. Спорт федерацияләрен үстерүгә грант программалары аша компания ел сайын 150 миллион сумнан артык акча җибәрә. Большое количество команд, не только из Альметьевска, но и со всего Юго-Востока, из Закамья, из соседних регионов приезжает. Юноши, девушки, мужчины, различные лиги, внутри самой лиги различные, скажем так, градации как по мастерству, так и по возрасту. И поэтому, на мой взгляд, для Юго-Востока эта лига имеет огромное значение, потому что благодаря ей развивается у нас баскетбол. Мастер-класс һәм тренировкалар арасындагы тәнәфесләрдә яшь баскетболчылар кумирлары белән оралашып автографлар алдылар. Төп кунак үгет нәсихәтләр белән уртаклашты һәм яшь буынга киңәшләр бирде. Главное в жизни у каждого молодого человека – это стать профессионалом. Стать профессионалом в любой области, не только в спорте, но в любой совершенно области. И нужно понять одно, что чтобы стать профессионалом, очень поможет физкультура и спорт. Это уже как допинг для мозга. Әлмәтлеләрне яңа ел чыршыларын ташламаска чакыралар. Аларны чүп контейнерлары майданчыгындагы аерым урынга куеп калдырырга мөмкин. Күпләп җыелгач аларны махсус машиналарга төяп, аерым бер производство майданына бушаталар.
Авыл хуҗалыгында ылыслылар терлек азыгы да, туфрак өчен ашлама да булып тора. Аларны корткычларга каршы көрәштә дә кулланырга мөмкин. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.